Огонь! Орудие! Выстрел! Утлы корал гөрелтүсенең кайтавазы еракларга тарала. Полигондагы өйрәнүләр чын барлыктагы кебек шартларда уза. Бу мөхиттә көчле тавышка да, мондагы таләпләргә дә ияләшәләр. Монда өйрәтәләр менә ничек кирәк, нәкъ шулай өйрәтәләр менә безгә кирәккәнчә инде. Илшат 5 ел элек ракета гаскәрләрендә хезмәт иткән, 1 ай элек мобилизация буенча чакырылган. Армия белән чагыштырганда хәзер техникада аерма бар ди ул. Полигонда барлык нечкәлекләрне кат-кат өйрәнәләр. 300 мм ераклыктагы мишенга тидерү өчен усталык та, тәҗрибә дә кирәк. Каты кул кирәк. Башны бик акыллы да булырга кирәк инде, чтоб аңлар өчен ничек борырга, кая борырга, insanlarны борырга кирәк, потому что наводить итәргә кирәк. Монда төзәдең дә аттың түгел, 8 чакрымнан артык ераклыкта артиллериячылар мишенне үзләре күрми, төз булу өчен башкаларның күрсәтмәсен түгел һәм вакытында үтәргә офицерларны тыңларга кирәк. Менә бу танкка каршы ата торган артиллерия халык телендә ул пушка дип атала. 8 километрдан артык ераклыкка атып була, ә инде аның көчен, кыдрәтен аңлату өчен менә шушы снарядны күрсәтү дә җитә. Аның озынлыгы 1 метрдан артык һәм ул өйрәнү өчен генә түгел, ә чыпчын. Биредә чит төбәкләрдән килүчеләр шөгыльләнә. Башкортстан егетләре күп. Кайдан гына булсалар да, хәзер туганнар кебек, аларны хәрби әзерлектән тыш ватан пәрвәрлек хисләре дә берләштерә. Таңгы 6-ла торабыз, пойдем, юнабыз, завтрака шайбыз, построение, шул. Шай көн үтәләр итә, учениягә киләбез. Ашау һәйбәт. Өйгә караганда һәйбәтрәк ашайбыз даже иногда. Юрий Таны гаскәрләрендә хезмәт иткән, өлешчә мобилизация буенча чакыру килгәч үк хәрби комиссариатка юл тоткан ул. Я не хотел отмазываться. Сам хотел весной еще поехать. Не отпускали никто, родственники не отпускали. Бармыйча калу өчен бернинди сәбәп тә эзләп тормадым. Яз көне үк үз теләгем белән китәргә уйлап йөри идем. Туганнарым, гаиләм генә җибәрмәде. Күптән анда булыр идем инде. Монда бик җитди әзерлек бара. 300! 300! Егетләрнең усталыгы көннән-көн арта ди инструкторлар. Өйрәнүләр полигонның һәр ягында иртәдән кичкә кадәр бара. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.